барысы да яхшы булыр. Хакыбызның якта, Алла бирсә, судны җиңеп чыгачакбыз. Умарташы Нурулла Закировның кызы Ләлә әтисен тынычландыра. Үлгән бал кортлары эшен карау өчен беренче мәртәбә Арча районының суд утырышына килде. 20 елга сорап, андый хәлгә очраган юк, 18 елга сорап. Менә бу 3нче ел беренче тапкыр булды инде. Узган елның июнендә бал алыр чагы җиткәндә Нурулла Закиров гаиләсенә бәла килә, кортлары үлә башлый. Умарташы рапс басуыннан кайткач шулай булдылар ди. Аның фикеренчә, кортлары 2021-22 елда да химикатлар белән эшкәртелгән басуларда кулланган. Узган ел кабатланды инде шул ук көнне, шул ук хәл. Нәтиҗәдә эшли торган барлык умарталар юкка чыкты ди Нурулла Закиров. Бу кәсеп аның төп керем чыганагы булган. Возмещение материального ущерба составляет порядка 440 тысяч рублей. Безнең исәпләү буенча матди зыян өчен кайтарылырга тиешле сумма 440 мең сум. Әлегә каршы яктан ниндидер уңай җавап булмады. Суд залына зыян күрүчедә җавап бирүче Северный җәмгыяте вәкиле дә килгән иде. Умарташы әйткән рапс басуы аларныкы була. Закировларга ветеринария идарәсенә баргач, бал кортлары агуланганнан соң килгән зыянны каплау өчен умарташы паспорты булуы шарт дип аңлатканнар. Ул документта умарталарның саны, аларның авыру булмавы теркәлә. Ягъни басуга кергән чук кортларның чирле булмавы шул кенәгә ярдәмендә расларга мөмкин. Тик кортлар агуланган вакытта Закировларда паспорт булмаган, күптән түгел генә ясатканнар. Паспортның булуы әлбәттә агуланудан сакланып кала алмый, ләкин синең хукукларыңны көчәйтә. Дәүләт каршында да, агрофирмалар каршында да, чөнки ветеринария паспорты кирәк дип саныйм. Закировлар Мәскәүдә экспертиза ясата. Алар әйтүенчә, басудагы үләннәрдә туфрак үрнәге һәм кортларда бер үк төрле пестицид табылган. Алар бу документларны судка алып килгән иде. Ләкин җавап бирүче оешма вәкиле әйтүенчә, алар бу утырышка әзерләнеп өлгерә алмаганнар. Из-за того, что вот затяжные праздники были и фактически времени не хватило для подготовки к полному обеду. Район суды аларга әзерләнергә вакыт бирде. Чираттагы утырышны 1 мартка билгеләделәр. Кортларның кем гаебе белән үлүен алар шул очрашуда ишетергә өметләнә. Арча районыннан Илдар Сафиуллин, Роман Финин, Яңа Гасыр каналы.